Чираттагы котлау сәламе гүзәл хатын-кыз Валиуллова Альбинага багышлана. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Аны гомер тантанасы белән ихластан әниләре Зөлфия, Зифа, әтиләре Фагил, Саша, яраткан тормыш иптәше Фаил, балалары Милана һәм Ясмина, энесе Айдар, Илнар тормыш иптәше Азалия, балалары Рияз һәм Нияз котлыйлар. 27 ел элек гаиләбезнең беренче чәчкәсе, алтын алмабыз, сөекле кызыбыз дөньяга туган иде. Ул безнең өчен кадерле бала, бер туган энесе өчен олы күңелле апа да була алды. Балабызның йөрәге мәрхәмәт белән тулы. Ул бар кешене дә аңлый ала, авыр вакытта тыңларга да вакыт таба. Ә инде киңәшләре алтыннан да кыйммәтрәк аның. Гаиләсендә ул яраткан хатын һәм әни дә була алды. Эшендә ул хөрмәт ителгән профессионал буларак үзен күрсәтте. Без алтыныбыз белән нык горурланабыз. Киләчәктә анарга, гаиләсенә исәнлек, саулык, балаларының һәр казанышларына шатланып, куанып яшәргә язсын. Рәхмәт тормышыбызда булганың өчен. Апакаем, син минем иң кадерле кешем. Әти-әниемә дә бик зур рәхмәт, миңа сердәшче, якын дус та иң кадерле апамны бүләк иткәннәре өчен. Котлыйбыз сине матур туган көнең белән. Ешрак кунакка килеп безне сөендерегез. Альбина. Әлеге хатны махсус сүзләр белән Азалия да дәвам итә. Минем өчен Альбина килен түгел, ә үземнең бер туган сеңлем шикелле кадерле кешемә әверелде. Гомумән, кайнана-кайнатасы өчен дә ул үз ителгән татлы балалары. Ире аны шашып сөя, ләкин сүзләрем аерым сиңа багышлап шундыйлар. Рәхмәт сиңа, шатлыкта да, кайгыда да гел янәшә булганың өчен. Дөрес киңәшләрең, юата алырдай сүзләрең өчен. Син бер кайчан да ярдәм итүдән баш тартмыйсың. Шундый ук мәрхәмәтле булып, алда да калса идең. Без сине бар эшебез белән бик яратабыз. Балакаем, алтын алмам, нәселебез дәвамы. Балдан да татлырак бит ул бу дөньяда зат бармы? Олыгаеп киләсең син, 27 тулды бүген. Һәр вакытта аяз булсын баш очыңдагы күгең. Ата-ана догасында йөри һәр чак сакланып. Без дә яшиек авылда синең өчен шатланып. Тормышларың тулы, шөкер, үзебез күз тидермик. Булган кайчак авырлыкка артык игътибар бирмик. Ирең белән тик сөешеп, яшәгез бергә. Җитәрлек бирсен бәхетен, балам, сиңа гомергә. 2 балаң, күз алмагыз, гел шатландырсын сезне. Шөкер, бәхетле итә алдың, балакаем син безне. Хөрмәтле Альбина, без дә бар теләкләргә кушылып, сезгә бүләккә җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Иң изге теләкләр җыйган бәхетле минутларым, сине якын итеп килгән күпме дус туганнарым. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең биреп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә
яшәгәндә барда кирәк, хәләл булсын тапканың. Җыр юллап сине котлаудан, күркәм бүләк тапмадым. Туган көнең белән, кадерлем. Энҗеләргә тиң гомернең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән, кадерлем. Энҗеләргә тиң гомернең, белеп яшәгәнә кадерен. Энҗеләргә